oynap, күңел ашам deyip beyramga keldi her kim. Bu yata, unuttura durmuş meşakkatli, vayımsızlarını da oynata. Yaradudan bana şirge bekle baladıva, lakin seni şimdiler min ağıdır. Росойтегі сізіне ең бірінші районыз башлығы Najib Накиев ісімінен, район советі һәм башқарма комитетісімен шушы Нәурүз бәйрәме, яз бәйрәменә шын күңелдән тәбрик итәргә. Барлык авылдашларга да бик зур рәхмәтне шушы бәйрәмгә килгәнегез өчен. Инде барлык уеннарда да актив катнашуыгызны теләп каласым килә. Барлык иганәчеләргә шушы бәйрәмне оештыруда булышкан шулай ук рәхмәтемне әйтеп китәсем килә. Теләше мәгълүмат үзәге җитәкчесе Кузинлинар Юсуп улына һәм аның коллективына шушы җыелып, актив булып, бердәм булып килүегез өчен biz чынлапта районда беренче тапкыр шушы язылучылар конкурсын оештырырга булдык һәм инде тукталырга булдык Айдар авыл җирлегендә. Iğanaşımızga rahmat etib ketasim kela. Ol Ленше авылында өзінің эшчәнлеген алып баручы, Автогаз сервисты оешмасы аның җитәкчесе Гайнетдинов Алмаз Радиговна, игелеген күрегез, исән-сау йөрегез. Бик зур рәхмәт сезгә. Ул инде үз балаларына түгел, читтән дә балаларны алып, аларга билем, тәрбия бирә. Тормыш бәйрәм. Алып өлгечләрдән иң матур күлмәкне киегез. Жәлләмәгез көтеп җай чыкканын, табыгыз сәбәпне үзегез. Сездән дә мен ярышам. Нәүрүз бикә белән. Сезгә минем белән. Әйдәгез әле, көчләр биреп торыгыз әле Нәүрүз бикә белән.